Санкт-Петербургның иске урамнары һәм елга ярлары буйлап йөргәндә, аның һәр йорты, һәр тыкрыгы моннан 80 ел элек булган кот очкыч көннәрне хәтерләтә сыман. Менә Нева елгасының бу урыныннан сугыш елларында Ленинградлылар озын чиратлар торып эшәр өчен су ала торган булганнар. Сөйләүләренә караганда, су алырга килүчеләрнең кайберләре хәтта чират җиткәнендә көтеп җиткерә алмыйчан, я ачлыктан, я зәмһәрир суыктан катып үлгәннәр. Шәһәрдәге блокада музеенда да бу хакта һәм шул көннәрнең ерак хатирәсен саклаган байтак уникаль экспонатлар саклана. Кешеләр яши торган бүлмәләрен җылыту өчен менә шундый кичкенә мичләр, ягъни буржуйкалар ясаганнар. Это буржуйка композитора Асафьева. Таким образом, она мемориальная, так же, как рядом стульчик знаменитой актрисы Богдановой Чесноковой. Вот если блокадное, самое страшное время на буржуйке, алюминиевая кружка, алюминиевая кастрюля, алюминиевая ложка, чашка, уже, казалось бы, не до фарфоровой чашки, не до красивой посуды, то рядом у нас буфет, в котором собрана красивая посуда, которая была почти в каждом доме. Музей залларында татарларга кагылышлы экспонатлар да бар. Менә бу татар киемнәре блокада көннәрендә сугышчылар һәм шәһәр халкы алдында чыгыш ясаган татар балаларының сәхнә костюмнары. Илдә сугыш, шәһәр чалганышта булса да, ил җитәкчелеге аз гына булса да халыкның рухын күтәрү максатыннан концерт бригадалары оештырырга карар чыгара. Партия кушуы буенча бар тик балалардан гына торган шундый төркемнәрнең берсен Аркадий Орбут оештыра. Ул безнең илнең халык биюләрен куя. Менә ул халык биюләре арасында бер бию татар малайлары. Менә шул биюләрне бу балалар Аркадий Орбут белән бөтен фронтларда күрсәтеп чыгалар. 3000 концерт бирәләр. Блокадный көннәрдә генә. Шунсы сөенечле, әлеге малайларның сугышчылар алдында чыгыш ясаган вакытлары әлеге уникаль кадрларда безнең көннәргә кадәр сакланып калган. Менә ушы кабзаларда менә шул балалар татар малай биюен бийләр. Менә карагыз бу балаларга, бу илне җиңәргә мөмкинчелек юк немецкә. Нинди балалар? Алар үзләре солдат кебек. Тарих китапларынан билгеле булганча, Гитлер 1942 елның 8 сентябрендә шәһәрне алу көненә багышланган тантана уздырырга ниятли. Ләкин хыялы тормышка ашмый. Шәһәрдә бу көнне чынлап та концерт була. Ләкин дошманлыкы түгел, филармония залында Дмитрий Шостаковичның 7-нче симфониясе яңгырый. Концертка әзерлек көннәрендә дирижер шәһәрдәге музыкантларны кем әйтмешли бөртекләп җыя. Ул сугышка кадәр оркестрда бәрмә уен коралларында уйнаган. Шул чорның танылган музыканты Җәүдәт Айдаровны эзли башлый. Исемлек буенча карап, ул аны мәйетләр арасыннан эзләп таба. Ул инде үлгән халык арасында ята. Шунда Карл Элиасберг килеп кергәндә, анара караганда, ул бармагы белән әкертен генә шулай күрсәтә, что анарда не үлеп китмәгән, җан китмәгән. Аны чыгаралар, алып китәләр. Менә безнең Җәүдәт Айдаров менә ушы симфонияга катнаша. Кем аны ишеткән ул симфонияны? Алар әйтәләр, ул шуның хәтлек шул барабаннарда, литаврларда уйнады, ләкин бөтен халык уйлый, әллә литавр, әллә немецнең каскасы аның кул астында. Менә халыкка шул менә дәрт сизелә. Музейдагы бу урындыклар, дирижер пульты һәм таякчыгы, фрак шул концерттан сакланып калган экспонатлар. Җәүдәт Айдаров исә сугыштан соң озак еллар Казан консерваториясендә эшли. Нинди генә авырлыклар, ачлык, ялангачлык булмасын, халык җиңүгә булган ышанычын, тыныч көннәр киләсенә өмет белән яши. Идәге агач әйберләр барсы да мичкә ягылса да, савыт-саба, һәр төрле хуҗалык җиһазларын алдагы көннәргә дип саклыйлар. Аз гына булса да, күңелне күтәрер, яшәүгә өмет уятыр өчен гаилә бәйрәмнәрдә оештыралар. И казалось бы, блокада, вот что им до этой посуды? Нет, есть такие воспоминания, что день рождения мамы, мама будет детишек. И говорит, зима, 42-й год, холодно, страшно. Она говорит, детишки, вставайте. Мама укутанная, они укутались. Садятся к столу, а на столе красивые чашки. Мама, а почему чашки? Ребята, у меня сегодня день рождения, говорит мама. Шәһәрдәге татар тарихына кагылышлы бик күп проектлар авторы Әлфия Рәхмәтуллина агымдагы ел башында бу музейда шул елларда ачлыктан һәм суыкта өшеп вафат булганнарны һәм исәннәрдә яшәүгә өмет уяткан милләттәшләребезне искә алу кичәсе оештыра. Татар балаларын биергә өйрәткән Аркадий Обрутның да каберен эзләп таба. Димәк, Әлфия сыман фидакар затлар булганда әле хәтер яшәячәк һәм халкыбызның мәңге җуелмас батырлыгы да онытылмаячак.